Татар әдәбиятының шактый күренекле һәм шул вакытта бер яктан аз да билгеле, серле язучыларның берсе ул Шәриф Камал. Шәриф Камал ике чорны тоташтырып торган язучы. Ул революциягә кадәр дә, инкыйлабтан соң да иҗат иткән. Аның иҗатының менә бу ике этабы, ике өлеше тигез дәрәҗәдә кызыклы. Шуңа күрә аны менә бу ике дәверне тоташтыручы күпер буларак өйрәнү безгә күп кенә мәгълүмат белән баерга ярдәм итә. Шәриф Камал Татарстанда тумаган. Шәриф Камалның туган җире хәзерге Мордовия Республикасы, ул вакытта Пенза губернасы. Пенза губернасының Инсар өязенә кергән Татар Пешләсе дигән авыл, шактый зур. Хәзерге вакытта да ул масштабы белән дә үзенең халкының тырышлыгы, байлыгы, үҗәтлеге белән таң калдыра торган авылларның берсе Мишәр авылы. Шушы авылда 1884 елның 27 февралендә Шәриф Камал дөньяга килә. Ул авылның имамы Камалетдин Байгилдиев гаиләсендә туа. Камалетдин Фәйзулла улы Байгилдиев шактый гыйлемле укымышлы мулла, әмма кадими караштагы кеше булган һәм үзенең улларын да ул шундый дини юнәлештә күргән, аларның дини юнәлештә белем алуын теләгән. Камалетдин мулланың өлкән улы Гыймадетдин чынлап та дини белем алып, киләчәктә дини гыйльми карьераны сайлый. Инде Шәриф, менә уртанчы малай гаиләдәге, ул бераз маҗараларга юлыгарга ярата һәм инде киләчәген язучылык дөньясында күрә, үзен язучы буларак үстерә дисәк тә була. Шәриф шушы гаиләдә үсә, үзенең туган авылында белем ала, Ләбәҗә мәдрәсәсендә укый. 17 яшендә исә мәдрәсәне калдырып, туган авылында калдырып, шулай бәхет эзләргә чыгып китә. Ләкин аның бәхет эзләве шахталарга барып җитми шунда ук. Ул инде теге типик бәхет эзләүчеләрнең маршрутын бераз гына катлаулырак юл белән кабатлап үтә. Иң әүвәл ул сәүдәгәрләргә ялланып, приказчик булып Рига шәһәренә китә. Анда ул Әхсән Анненков дигән исем-фамилиялы сәүдәгәргә ялланып эшли. Һәм инде Ригада күпме вакыт эшләгәннән соң Одессага китә. Аның инде бу вакытта Төркиягә барып, Төркиядә, Истанбулда нидер бер югары белем алу турында хыялы барлыкка килә. Шушы хыялын чынга ашырыр өчен ул инде шулай бер маҗара үтеп, Трапезун шәһәренә бара. Трапезундан соң менә Истанбулга килеп барып җитә. Белем аларга акчасы мөмкинлеге булмый. Күпмәр дәрәҗәдә инде ул Дарелмугаллимин дигән уку йортында ирекле тыңлаучы булып йөреп ала. Шуннан соң ул белемен, бәхетен дөресрәге Каһирәдә эзләп карар кабул итә. Бер еллап шулай ук ул Каһирәдә, хәзерге Мисырның башкаласында яши. Җәмигъәл Асгарда белем алырга тырыша, әмма әлеге дә баягы ул инде ирекле тыңлаучы булып, ниндидер дәресләргә йөри. Шул вакытта Мисырда ул инде гарәп телен өйрәнеп, гарәп газетларында укый. Анда кайбер газетларда булган прогрессив мәкаләләрне карап бара. Кыскасы, барыбер белем ала. Ул дөньяны күрә, иң мөһиме. Шушы маҗаралардан соң ул Россиягә кайтып, өйләнә, Донбасска китеп, шахтер булып эшләп ала. Каспий диңгезе буенда, хәзерге Дагестан якларында балыкчы булып эшли. Бакуда нефть промыслларында эшли. Гап-гади эшче, гади шундый бәхет эзләүче юлаучысы язмышын да татып ала. Һәм инде шушы маҗаралардан соң 1905 елда абыйсы Гыймадетдин аны Петербургка чакыра. Һәм менә яшь, 21 яшьлек егет Санкт-Петербургта, Россия империясы башкаласында, аның инде бу вакытта тагын бер яңа хыялы бар. Ул университетка укырга тели. Петербург университетының берәр факультетына кереп, шунда белем алырга хыяллана, ләкин имтиханнарны бирә алмый. Имтиханнарны бирер өчен гимназия тәмамларга кирәк. Ягъни аңа башта әле гимназия тәмамлау имтихан тапшырырга кирәк була. Ләкин ул инде Петербургта барыбер үзен таба, чөнки абыйсы ярдәме белән ул беренче татар газетасы Нур газетасында эшли башлый, корректор булып хезмәт итә. Шулай ук шушы газетада аның мәкаләләре, шигырьләре басыла. 1906 елда
әлеге газетаның басмаханасында Шәриф Камалның иң беренче шигырьләр җыентыгы басылып чыга. Бу инде аның тормышында бик зур вакыйга була. Петербургта ул артык озак яшәми, туган авылына яңадан кайта да, туган авылында мәктәпләрдә эшли. Соңыннан менә әтисенең басымына ничектер түзә алмыйча дип тә әйтәләр, ул бәхетен Төркстан якларында эзләргә карар кыла. Гаиләсе белән шулай күченеп китәргә җыена, ләкин ул Төркстанга барып җитми, Оренбург шәһәрендә туктала һәм Оренбургта инде 15 елга шул шәһәрдә кала. Оренбургта ул вакыт һәм шура редакцияларында эшли, әсәрләр яза, мәдрәсәдә укыта. Алга таба инкыйлабтан соң Оренбургта аның тормышы тагын да кызыклырак борылышлар ала, чөнки ул балалар йорты мөдире булып эшли, мәктәп директоры да булып эшли, Чебенле дигән авылда сельхоз коммуна, авыл хуҗалыгы коммунасы оештыруда катнаша, аның идеологы була. Һәм инде берничә тагын газета журналында эшләгәннән соң 25нче елда ниһаять Казанга күчеп килә. Шәриф Камалның Казанда яшәгән дәвре ул тагын да кызыклырак дәвр, чөнки биредә ул төрле хөкүмәт оешмаларында эшли, Академ үзәктә, татар мәдәнияте йортында, татар театрында, журналлар, газетларда эшләп ала, главлиттә инспектор була. Бик үзенчәлекле аның карьерасы, менә ул шахтер да булган, главлиттә инспектор да булган, мәктәп директоры да булган, журналист да булган. Кыскасы, ул вакыттагы татар дөньясындагы һөнәрләрнең күбесен үзләштереп карагандыр. Һәм менә шушы бай тормыш материалы аңа иҗатта да ниндидер уңышларга ирешергә мөмкинлек биргән. Чөнки Шәриф Камал иҗатының шактый зур пласты нәкъ менә гади кешеләр тормышы белән бәйле. Аның Акчарлаклар исемле повесте 1905 елда басылып чыга. Әлеге повесть эшчеләр тормышыннан хикәя дип бирелгән, ягъни ул үзе күргән эшчеләр тормышын әдәби әсәрләрдә яктырта алган. Шул вакытта аның әсәрләрендә төрле катлам кешеләрнең идеялары, аларның карашлары чагылдырыла. Бигрәк тә революцияны язган әсәрләрендә, әлбәттә тәнкыйди күзлектән, бик тә тәнкыйди күзлектән, ләкин анда татар җәмгыятенең төрле катламнары революция вакыйгаларын, аннан бу вакыйгаларны ничек күргән, ничек күзаллаган, шуларны ул тасвирлап бирә алган. Шәриф абый иҗаты менә бу дөньяда гаделлек эзләү, бәхет эзләү, матурлык эзләү темасы тирәсендә бөтерелә. Шул вакытта ул әле бик күп социаль проблемаларын да яктыртып чыгара. Класска бәйле түгел, сыйнфый каршылыкка бәйле түгел, нәкъ менә гади, элементар кеше тормышындагы проблемалар турында язарга яраткан ул. Шәриф абый бу яктан карасак, ул татар әдәбияты классигы түгел, гомумән, ул дөнья әдәбияты классигы. Чөнки аны кызыксындырган проблемалар инглизләрне дә, русларны да, төрекләрне дә, гарәпләрне дә, дөньяның башка бик күп халыкларын, гади кешеләрне борчый торган проблемалар. Ана һәм бала мөнәсәбәтләре, гаиләдәге дуслык, тигезлек, кешеләрнең бер-берсен уйламыйча рәнҗетүләре, дөньяда менә шушы әшәкелек бик күп булган дөньяда барыбер матурлыкның да булуы һәм матурлыкның алгачакта җиңеп чыгарга тиеш булуы. Булар барысы да әлбәттә бөтен кеше өчен дә уртак мәсьәләләр. Шәриф абый аларны бик оста итеп тоемлап, бик оста итеп җиткерә алган, татар әдәбиятына бу темаларны керткән. Ул хатын-кызлар мәсьәләсендә бик яхшы җиткерә. Бу хакта аның язылган аерым мәкаләләре дә бар, аның әсәрләрендә дә хатын-кыз проблемасы еш күтәрелә. Кыскасы, Шәриф Камал үз заманында бик күп темаларны яктырта алган һәм халыкның игътибарын җәлеп иткән автор. Хаҗи әфәнде өйләнә исемле пьесасы бик популяр спектакльгә әверелә. Ул бик озак елларда татар театрларында куела. Ә инде совет чорында революцияннан соң Шәриф абый гомумән бик күп пьесалар язып, татар театрында иң еш куелган авторларның берсе була. Хәтта аның Козгыннар оясында исемле драмасы рус теленә тәрҗемә ителә һәм татарча русчага тәрҗемә ителеп куелган иң беренче татар шундый драматургиясе үрнәге буларак билгеле. Шәриф Камал 20нче елларда әлбәттә аның иҗаты үзгәреш кичерә. Ул революциядан соң иҗат стилендә бераз үзгәртә, тематика ягында үзгәрә. Әлбәттә ул яңа совет татар әдәбиятын, социалистик реализм жанрында иҗатланган татар әдәбиятын тудыруда катнаша. Бер яктан аның хикәяләре 20нче гасыр башында яңа татар прозасын
булдыруда зур роль уйнаса. Икенче яктан аның менә бу революциянан соң язылган повестьләре һәм романнары, пьесалары соцреалистик жанрда татар әдәбиятын инде бөтенләй яңа әдәбиятны тудыруда катнашканнар. Менә шуңа күрә дә Шәриф абый ул ике заман арасында күпер. Чөнки аның иҗаты инкыйлабтан соң да дәвам итә. Шушы дәвам итү, дәвамчанлык мәсьәләсе яшьләр өчен актуаль була. Чөнки Шәриф Камал озак еллар дәвамында нәкъ менә яшь буын өчен дә үрнәк авторларның берсе булган. Аның белән төшкән, фотоларга төшкән язучылар, бик яшь язучылар. 20-30 елларга да карасак, аның тирәсендә булган авторлар, яңа исемнәр, алар барысы да аннан 15-20 яшькә яшьрәк булган егетләр һәм кызлар. Ул вакытта хатын-кыз язучылар азрак булса да, егетләр һәм кызлар дип әйтергә буладыр. Әлбәттә, Шәриф абый аларга ниндидер бер авторитет, аларга киңәш бирүче, үрнәк күрсәтүче автор. Шәриф абзый дип йөрткәннәр аны, һәм Шәриф абзый үзенең шундый абыйлыгын һәрвакыт дәлилләп торган. 1940 елда Шәриф Камал иҗатының 30 еллык юбилее үткәрелә. Әлеге вакыйга Шәриф Камалның ул елларда нинди абруйлы кеше булуын тулысынча күрсәтә. Чөнки юбилей чаралары Казанда да, Мәскәүдә дә үткәрелә. Бу чараларны башлап оештырып йөрүчеләрнең берсе һәм иң мөһим катнашучысы ул Муса Җәлил. Муса Җәлил Шәриф Камалга шулай ук остазына караган сыман караган. Димәк, менә Җәлил кебек шәхесләрне үстерүдә, булдыруда да Шәриф Камалның роле күрәсең шактый зур булган. Зур булмаса, укучылар, шәкертләр аңа шундый зур ихтирам күрсәтмәсләр иде. Һәм шушы елларда Шәриф Камал төрле советларга сайлана, кыскасы, әдәби тормышның үзәгендә кайный. Шул вакытта ул инде үзәктә кайнаса да, үзенең тормышын бик тыныч кына итеп алып бара, иҗади изгәннәрен дәвам итә. 1937 елда Шәриф Камалның «Матур туганда» исемле романы басыла. Әлеге роман аның татар совет авылы тормышын тасвирлый торган зур эпопеяның беренче өлеше буларак күзалланган. Әлеге эпопеяның икенче өлеше «Ныклы адымнар» исемле роман языла башлый. Ни кызганыч, «Ныклы адымнар», «Тирән сулыш», «Яңа үрләр» дигән менә бу өлешләре әлеге эпопеяның алар язылмыйча кала. Барысы Шәриф Камалның менә бу романнар сериясендә 5 роман язылырга тиеш булган. Һәм ул романнар 18 елдан башлап 37 елга кадәр булган дәверне үз эченә алырга тиеш булганнар. Әмма кызганыч, менә бу эпопея язылмыйча кала, чөнки Шәриф Камал 42 елның 22 декабрендә Казанда вафат була. Аның инде язылмыйча калган берничә әсәре кала. Шушы менә «Ныклы адымнар» романы языла башлый, әмма язылып бетмей. Шулай ук аның «Сафура» исемле пьесасы языла башлый, әмма язылып бетмей. Сугыш елларында ул совет солдатларының каһарманлыгын тасвирлаган әсәрләр язу белән дә мәшгуль була, әмма алары да аның тулысынча тәмамланмыйча кала. Шәриф Камалның шулай ук публицистика өлкәсендә казанышлары байтак, чөнки ул Вакыт газетасында, Шурада, Сабан журналында, Сабан газетасында, Кармак журналында бик кызыклы мәкаләләр, филитоннар, памфлетлар яза. Үз чорының актуаль проблемаларын яктырта, тәнкыйтьләп тә яза. Аның тәнкыйтенә эләккән бик күп шундый социаль проблемалар булган. Бу шушы язның язмалары татар публицистикасы тарихына шулай зур өлеш керткән булган. Аларны шулай әле киләчәктә җентекләбрәк өйрәнәчәкләр дип әйтә алабыз. Шәриф Камалның тәрҗемә өлкәсендә дә кызганычлары бар. Ул Михаил Шолоховның «Күтәрелгән чирәм» исемле романын беренчеләрдән булып татар теленә тәрҗемә иткән. Әлеге романның беренче тәрҗемәсе бар татар теленә, ләкин беренче тәрҗемәсен Шәриф Камал башкарган. Аның шулай башка кайбер тәрҗемәләре дә билгеле. Шәриф Камалның әдәбият тарихына һәм менә бу шушы дәверләрен таштыруга керткән тагын бер өлеше, аның үзенә турыдан-туры бәйле булмаган бер хезмәте бар. Аның вафатыннан соң ул яшәгән фатир
музейга әверелә. Бу татар әдәбият тарихында беренче музей, Шәриф Камал музее, татар әдәбиятын, аның тарихын яктырткан беренче шундый музей булып оешып китә. Һәм озак еллар дәвамында әлеге музейда Шәриф Камал гына түгел, Шәриф Камалның замандашлары, аның якташлары, аның иҗатташ дуслары турында да сүз алып барылган. Хәзерге вакытта бу музей гомумән татар әдәбият тарихы музее буларак хезмәт итә. Димәк, татар әдәбиятын, аның казанышларын шундый музей форматында тәкъдим итү ул нәкъ менә Шәриф Камал музее аша башланган. Бу исә Шәриф Камалның абруена бәйле. Шәриф Камал шундый абруйлы язучы булганга күрә, Совет хөкүмәте сугыш елларында 44 елда ук аның музейын булдырырга карар кыла. Бу вакытта Тукай музее да, Фатих Әмирхан музее да, башка язучыларның да музейлары юк. Нәкъ менә Шәриф абыйның фатиры, йорты шулай музейга әверелеп, алга таба татар әдәбиятына, милләткә, мәдәнияткә хезмәт иткән. Бу исә әйткәнемчә, турыдан-туры Шәриф Камалның шундый абруйлы, үз заманында хөрмәткә ия булган кеше булуына турыдан-туры бәйле. Шәриф Камал үз заманында төрле вакыйгаларның шулай үзәгендә кайнаган кешеләрнең берсе. Ул Оренбургта да эшли, һәм анда бик кызыклы һәм мөһим вакыйгаларның үзәгендә кайный. Аның аралашу даирәсенә бик төрле кешеләр керә, чөнки ул дәрдемәндләр белән дә бәйле, дәрдемәндләргә аларның редакцияларында эшләгән кеше, Риза Фәхретдиннәр белән дә аралашкан, Фатих Кәримиләр белән дә аралашкан. Шул вакытта аның даирәсендә бөтенләй башка буын кешеләре, Кавый Нәҗмиләр, Гомәр Галиләр, Муса Җәлилләр бар. Аның белән аралашып, аны күреп калган яшь язучылар бар. Әмирхан Еникиләр, мәсәлән, аның белән аралашып калганнар үз вакытында. Кыскасы, ул берничә чорны үзенең язмышында берләштергән шәхес, язучы, драматург, публицист, җәмәгать эшлеклесе, оештыручы кеше, һәм аның язмышы аша 20нче гасыр башындагы әдәби процессны, мәдәнияттә, ил тарихында булган процессларны күз алдырырга мөмкинлек туа. Шәриф абый кебек язучылар үзләренең менә шундый көндәлек әдәби иҗатлары ярдәмендә безнең әдәби телебезне формалаштыруга зур өлеш керткәннәр. Хәзер без сөйләшә торган әдәби телнең нәкъ шул канун-чаратларга буйсынып яшәве, эшләве, әлбәттә, Шәриф Камал кебек язучыларның язган әсәрләре ярдәмендә мөмкин булган. Шәриф Камалның хезмәтләре, әдәби әсәрләре яңадан басылып тора хәзерге вакытта. Аларны укырга киңәш итәбез. Һәм әлбәттә, Шәриф Камалның үзе яшәгән фатирында кунакта булырга чакырабыз. Әлеге мөхитне күрү Шәриф Камалның гына түгел, ул замандагы башка язучылар, башка иҗат әһелләре тормышын күрергә дә мөмкинлек бирә.